Тиберий Кайсар 15 елын идара иткәндә, Яһудида Понтий Пилат идара кылганда, Галилей башында Херод, баш руханилар хан белән Каяф булганда, чүлдә яшәгән Закария улы Яхьяга Алладан сүз булды. Һәм ул Урдун елгасы тирәсенә җыелганнарны тәүбә итәргә һәм тәүбә итүләрен раслап суга чумдырылырга өндәп йөрде. Тәүбә итегез! Аллаһы Тәгалә гөнаһларыгызны кичерер. Ишагия пәйгамбәрнең китабында язылганча, чүлдә кычкырган тавыш ишетелә. Раббыбызга юл әзерләгез. Аңа сукмакларны турайтыгыз. Һәрбер үзән тутырылсын. Һәр тау калкулык җир белән тигез булсын. Бурмалы юллар турайтылсын. Сикәл-тәлеләре тигезләнсен. Һәм барлык кешеләр Алланың коткаруын күрерләр. Безгә нишләргә соң? Эй, сез, җылан юрләре! Нишләүбезне телисең? Әйе, нишликсең? Кемнең күлмәге? Икәү, берсен бер күлмәге дә. Юка бир. Ризыгың булса, бүлеш. Остаз, без салым җыючылар, ә без нишлик? Тиешеннән артыгын таләп итмәгез. Без хәрби кешеләр, ә безгә нишләргә? Бер кемнән дә көчләп, янап әйбер алмагыз. Хезмәт хакыгыздан канәгать булыгыз. Берәүгә дә яла, якмагыз. Әйт әле, синме? Мәсих. Мин сезне суга чумдырам. Әмма миннән күпкә кодрәтлерәк бер зат килә. Мин аның аяк киемен чишәргә дә лаеклы түгелмен. Ул сезне изге рухка һәм утка чумдырыр. Ул сугарылган ашлыкны кулындагы көрәк белән җилгәрер. Будайын айырып, ашлык бурасына салыр. Әкибәген сүнмәс утта яндырыр. Изге рух җисем булып күгәрчен рәвешендә Гайсәгә инде. Күкләрдән "Син минем сөекле улым, синдә минем куанычым" дигән тавыш ишетелде.